Татарстан журналистлар берлегендә йөрәктән йөрәккә дип аталган музыкаль әдәби чара үткәрелде. Ветеран журналистларга булган хөрмәт бәйрәме ничек узганын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайтты. Ветераннарга һәр даим хәер хаклы журналистлар берлегендә узган чараны Васил Гарифуллин ачып җибәрде. Октябрь айы бит инде ул өлкәннәр көне бәйрәм ителә торган ай, шуңа күрә без аны бер генә көндә инде билгеләмибез. Журналистлар берлеге аны декада итеп уздыра. Октябрь айында төрле чаралар, ветераннар белән очрашулар, аларга инде бер кадәр күчтәнәчләр өләшү әйме. Аннары мөмкин булган очракта ул ел буе дәвам итә торган чара, төрле шифаханәләргә, санаторийларга путевкалар биреп, аларның сәламәтлеген ныгыту, бу шулай журналистлар берлегенең бер эш юнәлеше. Бүген инде безнең чара йөрәктән йөрәккә дип атала. Беренчедән без шы арада юбилейларын бәйрәм итә торган ветераннарны тәбриклибез. Иң әүвәл сәхнә түренә 95 яшьлек юбилеен билгеләп үткән сугыш ветераны Александр Малов чакырылды. Аңа журналистлар берлегенең истәлекле бүләкләре тапшырылды. Олыласаң олыны, олыларлар үзеңне ди татар халык мәкале. Күптән түгел 60 яшь тулган журналистлар остазы үзе дә юбилей елы булган башка каләм әһелләре дә шәхси бәйрәмнәре белән тәбрик ителде. Форсаттан файдаланып, шулай ук тагын бер юбилейны үзебезнең остазыбыз журналистика факультетында безгә телевидение нигезләрен, хәбәри жанрларны һәм башкасын укыткан Васил Захитович Гарифуллинны ихлас күңелдән тәбрик итәсем килә. Йөрәктән йөрәккә җырлар гына түгел, журналистларның яңа гимны да яңгырады. Әлеге җырның сүзләрен заманында журналист Касыйм Тәһәү иҗат иткән. Әкиенең беренче вариантын Рөстәм Яхин язса, заманчасы Мирсәет Соңгатуллинныкы. Шул 68 елдан бирле, шул чордан бирле шушы җыр җырланмаган. Җырланмаган һәм ул вакытта ничә җырламаганнардыр аны. Рөстәм абый бурыды яхшы гына язган инде, ул патриотический мотор итеп теге җырын язган инде, патриотик җыр булган. Biz inanı yani istiradığa mana şu jurnalistning özünün yüzün күрсәтәсе килде, чөнки журналист ул шундый җитез кеше һәм җырданың шундый булырга тиеш дип уйладым инде. Бик четрекле чорда эшләп мәйдан тоткан каләм ияләрен берни белән дә шаккаттырып булмый. Әмма чыгыш ясаучыларның җырлары беркемне дә битараф калдырмады. Юкка гына йөрәктән чыккан, йөрәккә керә димиләр шул. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.